Qonaqxonaga kelib jetdik. Юбилей нәтижеләр ясау һәм киләчәккә яңа планнар кору өчен яхшы сәбәп. Һәм шул уңайдан кунакта юбиляр Татарстанның халык артисты Кәрим Тинчурин исемендәге театр Атказанган булачак халык артисты дип әйтик әле. Ринат Шамсидинов, Ринат әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Юбилейгыз белән ихлас йөрәктән тәбриклибез сезне. Бик зур рәхмәт сезгә. Күңел менә 50 дибез, паспорт буенча күңел ничәдә дип башлыйк әле сорауны. Күңел 18дә. 17дәдер ул. 18дә түгел, 17дә. Һаман да шундай балачак хыяллары белән, балачак настроениесе белән яшибез. Картаясы килми бит ул. Әйе, бу сизелә сездә һәм сезнең рольләрдә. Менә инде сез 31 ел сәхнәдә. Менә шушы актер булу, ул балачак хыялы идеме, яисә сезне язмыш сукмаклары шушында китереп җиткерде? Юк, инде әлбәттә ул теге балачактан шулай салынып куелгандыр, чөнки мин шигырьләр сөйләргә ярата идем, урындыкка басып. Ул инде ничек дип әйтергә, үзенчә бер сәхнә шикелле әйбер булган инде ул. Менә шуннан да киреп киткән ул әйбер. Шигырьләр сөйләйдем, мин җырлый идем, мин балачактан мине гомумән апаларым шулай киендирергә яраталар иде. Бабай булып киендерәләр, әби булып киендерәләр. Инде шуңа күрә менә кием алыштыру дигән әйбер дә шул чактан кирип калгандыр. Кыз итеп киендерәләр иде мине. Апаларым дидегез, ничә апа? Минем 2 апам бар. Сез төпчеге димәк. Мин төпчек малай. Мине шул кеше апам тәрбияләп үстерде инде. Курчак киендерәсе урында алар сезне киендереп уйнадылар. Әлбәттә, шулайрак булган. Ринат менә карап торам, субханалла, хәзрәтләр рәвеше кирип киткән шушы сакал белән, бу сакал күпме инде теге сезнең образда, имиджда дип әйтик, һәм ничегрәк моңа килдегез, шунда сорап узыйк әле. Бу сакал минем бер килеп чыга, бер юкка чыга ул. Бу менә роль өчен үстергән идем. Менә күптән түгел генә яңа спектакль чыгардык. Ул Бөек Галиәскәр Камалның беренче театры. Шунда мин Хәмзә байны уйныйм. Шуңа үстергән идем мин аны. Менә яшьләрнең уйнысы бар, кырып атырга туры килер инде. Ләкин менә юбилей вакытында дип әйтегән шушы тамашалар кысаларында иштер аерым бер җитдилек һәм шуннан да бер җитешкәнлек билгесе дә булып тора бит, әйме? Сезгә бик килешә дип әйтеп үзем әле. Хәзер бик модны бит. Хәзер бик модны бит ул. Брутальность бирә дигәндәй. Сакал дигән әйбер. Сез димәк трендта. Әлбәттә. Ринат абый, менә сезнең рольләрне санап бетерерлек түгел. Ул шул кадәр зур исемлек, ләкин шулай да менә менә шуны уйнамадым бит әле мин дигән әйбер юкмы сездә? Беләсезме, артист күңеле ул бер кайчан да канәгать түгел. Канәгать түгел. Эзләнүдә. Аңа нидер җитми. Ниндидер яңа рольләр эшлисе килә, яңа образлар иҗат итәсе килә. Бер кайчан да туктамый артист күңеле. Аңа гел нидер җитми кала. Үлгәндә дә нәрсәнендер уйныйсы килеп үлеп китә ул артист мескен. Шуңа күрә аның хыялы да күп кенә артистларның хыялы бит әле сәхнәдә, менә соңгы көннәремдә дә сәхнәдә булу, тамашачы белән аралашу. Мин шулай булса иде ул. Ринат абый, сез инде сезне гаиләне бөтен тамашачы белә диярлек шулай бит. Лилия апа Махмутова сезнең тормыш иптәшегез. Менә бер гаиләдә ике шундый якты йолдыз, ике иҗади шәхес, ул ниндирәк? Монда гаилә дип кенә теге бер гаилә дип кенә атама, монда бит әле балдызы да, әби бабай да белә. Бу династия, монда инде ике генә шәхес түгел, монда бик күп шәхесләр керә. Анда Ләйсән Махмутова, Исламия Махмутова, Хәлил Махмутов, аларның мөһим исемнәре дөрестән дә тарих битләренә язылган бит. Аерылгысыз. Әйе. Халкыбыз, тамашачыбыз бик ярата торган артистлар, бөтенесе дә, бөтенебез дә, мин дә яратырым. Шулай да менә гаиләдә низаклар тумыймы дип әйтәсем килгән иде. Бер яктан ул бик күңелле күренеш. Без роль өстендә бергәләп эшлибез, профессиональ күзлектән бер-беребезгә ярдәм итешәбез, җитешмәгән җирләрне күрә беләбез, аларны әйтеп бирә беләбез, бер-беребезгә үпкәләбез бер кайчанда. Шулай торып яңа рольләр эшләгәндә ул бик күңелле әйбер, бик ярдәм итә торган әйбер. Ринат әфәнде, менә шушы әлеге дә баягы юбилей яшендә, әйме төрле интервьюлар вакытында, игътибар аеруча теге көчле булганда шәхескә, шушы шәхеснең тагын калган яклары, шөгыльләре, сәләтләре ачыла. Шуңа күрә бәлки бүген безнең эфир кысаларында сезнең дә берәр яңа шөгылегезне тамашачы моңа кадәр белмәгән берәр сәләтегезне
ашу вакыты килеп җиткәндер. Бу әле нидер иҗаплан гына бәйле түгел, бәлки ит тирәсендә, көндәлектә була торган берәр шундый сәләтегезне сөйләсәгез иде. Минем сәләтләрем бик күп инде ул. Мин нәрсәгә генә тотынсам да төбенә төшеп җитмичә туктамаска тырышам. Минем әти мәрхүм шулай өйрәтте мине. Син әйберне эшләп кара ди. Барып чыкмаса тагын бер эшләп кара ди. Барып чыкмаса тагын бер эшләп кара. 3 тапкыр да килеп чыкмаса ул синеке түгел диде. Шуңа күрә мин нәрсәгә генә тотынсам да бөтен нәрсәне эшли беләм. Алтын куллы дигәр инде мине белмим бала. Димәк, кул эшләренә хирис. Әлбәттә, әлбәттә. Ниндирәк әле хыяллар, нинди максатлар сезнең менә шушы көнегездә? Хыяллар бик күп инде ул. 50 яшь ул әле тормышның башыгына. Менә хәзер тормышның икенче этабы килә. Инде өлкән кеше буларак үзеңне хис итә башлыйсың. Инде ниндер киләчәк буенга нәрсәдер биреп калырасы килә. Үзеңне теге тәҗрибә белән уртаклашасы килә ул. Тәҗрибә зур бит инде, 30 ел буе театрда эшләп. Шәкертләр булмаса да, кемгәдер нәрсәдер өйрәтеп калырасы килә. Менә шулар бар, шундый хыяллар. Бу хыялларны тормышка ашыру әле башландымы? Белмим. Кайбер вакытта мемуарлар яза башлар, китап яза башлыйлар. Юк инде, нәрсә ул язу. 17 яшьлек егет итеп хис итә диде бит Айваз. Мондый сакаллы кешегә менә күрәсе килә язганын, күрәсе килә ничектер менә өстәл артында сырлап төннәр буе лампа яктысында ниндидер. Иртәрәк миңа калса. Гафу итегез, батулланы уздырып булмас ул яктан. Аның язучылары бар, профессионал язучылар бар. Шуңа күрә аларның ипиләрен аласым килми. Без башкача яктан үзебезне күрсәтербез әле Алла бирсә. Димәк, юбилей кичәсен кайчан көтәргә тамашачыларга? Юбилей кичәсен үткәрербез инде театрда. Зурлап дип әйтергә була, тамашачым белән кара-каршы очрашасым килә тагын бер кат юбилей кысаларында. Алла бирсә, менә көзгә, октябрь айларында эшләп уздырып җибәрбез дип уйлыйм. Алла бирсә, күрешербез көндәлектә сәхнәдә, көздә Алла бирсә зур чарагызда. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Шуннан да 50 яшьле ул гомернең башыгына, алда сезне зур-зур уңышлар, барлык максатларыгызның тормышка ашуы көтсен. Иң мөһиме саулыктан айырмасын Аллаһ Тәгалә. Амин. Һәрберебездә. Бик зур рәхмәт. Тагын бер кат сезнең юбилейгыз белән бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Ринат Шәмсетдинов булды.